Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлый мин Айзилә Батырханова. Тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы, матур эш көне телим. Бүген 3 август пәнҗешәмбе. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле икән? Шуларның берничәсен карап үтик. 1959 елның 3 августында беренче халыкара Мәскәү кинофестивале ачыла. Зур бүләкне Сергей Бондарчукның «Судьба человека» нәфис фильмы яулый. Фестивальдә җиңү яулаучыларга алтын Георгий статуэткасы тапшырыла. Шулай ук бүген 3 август көнне иң тәмле бәйрәмнәрнең берсе – халыкара карбыз көне. Җимешнең туган көне Көньяк Африка. Россиядә карбыз чама белән 11-12 гасырларда тарала башлый. Ул елмайып килеп керсә, һәр җирдә җанлану башлана. Кулына гармун баян алса, бар эшләрне, мәшәкатьләрне оныттыра иде дип искә алалар мәшһүр гармунчы Рөстәм Вәлиев турында аның замандашлары. Исән булса, быел аңа 62 яшь тулган булыр иде. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Рөстәм Вәлиевнең иҗади мирасын саклап калуга улы Ислам ныклап алынган. Аның тырышлыгы белән Кабан күле яр буенда ачык һавада бер төркем татар гармунчылары Рөстәм Вәлиев истәлегенә багышлап концерт куйды. Шәхесләр турып сагындыра. Аларның тормыш юллары, язмышлары еллар узган сайын ныграк кызыксындыра. Табигый музыкаль таланты, тырышлыгы, татар халкы һәм башка төрки халыклар музыкаль фольклорын тирән белүе, уен коралларында искиткеч оста уйнавы белән Рөстәм Вәлиев үзенә бик газиз халкының әйдәп баручы музыкантларыннан берсенә, милләт пәрвәренә әверелә. Ул татар халкының горурлыгы, мәңге сүнмәс йолдызы. Әкреңне елдан ел җыелды шул гармуннар. Заказ иттем, Россия буйлап йөргәндә кайдыр Уфадан бер гармун, әйтик, аннары кайдыр авылдан алып кайта идем. Гармуннарны, менә бу гармунны миңа Салихова Шайдуллин ясады, үзе безнең Казан мастеры. Фәйзә бу бик киеннән калган гармун. Бу бөтенләй 40-нчы елгы гармун. Күрәсез инде, искриптә биткән, әмма ләкин аның тавышы әйбәт. Халыкка танылуны һәм уңышны музыкантка Илһам Шакиров белән хезмәттәшлек китерә. Көчле матур тавышы, татар көйләрен кабатланмас итеп башкару белән Илһам Шакиров Рөстәм Вәлиевка татар халкы җыр сәнгатенең тирән, серле эчтәлеген аңларга һәм милләт дөньясын ачарга булыша. Шул еллар эчендә ул үзе дә төрле халык уен коралларында уйнаучы оста музыкант буларак таныла. Курай, кубыз, сорнай, кечкенә гармуннар һәм башка уен коралларында шаккаткыч итеп уйнарга өйрәнә. Рөстәм Вәлиев бәяләү өчен сүзләр таба алмаслык, кабатланмас уйнау осталыгы белән Татарстан һәм Россиядә, татарлар күпләп яши торган элеккеге Совет республикаларында, хәзерге якын чит илләрдә генә түгел, Америка, Канада, Финляндия, Төркия кебек илләрдә дә таныла. Ул минем әти, шуңа күрә ул әлбәттә минем өчен үрнәк иде. Гади һәр вакыт елмаючан, һәр вакыт теге тормышка позитив карашлы иде ул. Хәтта бар менә Илһам, ул 30 ел бергә Илһам абый Шакиров белән эшләде. Илһам абый Шакировның репертуарында Аккалфак дигән җыр бар. Ул шундый бик моңсу җыр инде, анда минор аккордлары яңгырый. Һәм әти уйнаган вакытта гына ул җырның иң ахырында мажор аккорды яңгырата иде. Ул ниндидер һәр вакыт тормышка бик позитив карый иде, оптимист иде ул. Рөстәм Вәлиев милләттәшләренә зур сәнгать мирасы калдырган. Исеме киләчәк буыннар өчен үзенә күрә бер символга әверелгән шәхес. Рөстәм Вәлиевнең бакый дөньядагы мирасы үзенең игелекле эшен дәвам итә. Аның җырларын һәм көйләрен сәхнә осталары яратып башкаралар. Рөстәм абый безнең гаилә өчен зур роль уйнады. Ул безнең әтинең беренче дисксын чыгаруга булышкан кеше. Ул анда төп музыкант ролен уйнады. Аның баянны гармуннары астына күп җырлар яздырды инде. Һәм дә ул үлеп киткәч, ничектер безнең гармун дөньясы бушап калды. Минем курсташым Айнур Муратов
Talyanга ябышты дип әйтик инде, аңа карап минем дә мәхәббәтем уянды һәм ничек әйтергә, менә аларга барысына да карап, менә мин дә гармун белән шөгыльләнә башладым. Шәхсән тальян гармун белән инде. Менә шулай дип әйтергә кирәк. Мин гел Рөстәм абыйның уйнавын тыңлыйм, аңа охшатып уйнарга тырышам, анардан отып алырга тырышам. Бу кичләр Рөстәм Вәлиев турында матур истәлекләр яңгырады. Һәр кемнең күңелендә үзе белгән һәм яраткан Рөстәм Вәлиев яши. Рөстәм белән бик дус идек. Рөстәм ул беркайчан да мин бик борынын күтәрмәде, мактанчык түгел. Мин аның белән 2 диск чыгардым. Бик зур рәхмәт, урыны җимакта булсын. Рөстәм Вәлиев татар милли музыкасы һәм Идел буенда яшәүче башка халыкларның милли музыкасына багышланган 20дән артык аудиодиск иҗат итә. Аның киләчәк буыннарның сәнгати ихтыяҗларын кайгыртып язылган һәм 2000 елда дөнья күргән «Самоучитель игры на тальянке хромке» һәм «Обработка татарских народных мелодий для баяна» китаплары шулай ук бәһаләп бетергесез мәдәни мирас булып тора. Бик күп яшь гармунчыларның тальян гармунда уйнарга өйрәнүенә этәргеч тә нәкъ менә Рөстәм Вәлиев һәм әлеге китаплар була. Biz аңа карап, сокланып, аның әсәрләрен тыңлап, балачактан карап, аның кебек буласы килеп үстек. Тамашачыларның фикере бердәм. Рөстәм Вәлиев кебек дахи гармунчыларның һәм аның дәвамчыларының моңнары һәр кич яңгырап торырга тиеш. Гармун, тальянга, авылларга, шәһәрләргә кайтырга тиеш. Шул кадәрле күңелем шуның кадәр тыныч, жизньләрне искә алганнары өчен. Benim özüm de garmunçu. Bizim de баянист. Шуңа күрә мин аны бик уважать итәм Рөстәм. Бик шадыр, бик зур рәхмәт бу көнгә. Мне очень понравилось то, что как они выступают, как они все это делают. И даже если я очень мало знаю по-татарски, я все понимаю и радовалась вместе со всеми. Баян моңа миңа бик якын. Үзем дә инде 4 ел өйрәнәм. Хәзерге вакытта шуңа күрә бик шәп булды, бик зур рәхмәт шундый матур мероприятиеләр оештырган өчен. Монда кичә бик ешрак булсын иде, бик ошады, рәхәтләнеп ял иттек. Шәп ошады, концерт бик матур баянда уйнадылар, җегетләр, шәп булды концерт. Шын татар мөхитендә булдык. Мондый кичләр күбрәк булсын иде. Һәм шуны әйтәсе килә, әле үзебезнең бөек артистларыбызны, композиторларыбызны онытмаска, бу бик яхшы чара булып тора. Рөстәм Вәлиевне искә алу концерты казанлылар һәм шәһәр кунакларының күңелендә озакка сакланыр. Тамаша кылырга килгән яшьләр арасыннан Рөстәм Вәлиевнең музыкаль шөгылен дәвам иттерергә теләк белдерүчеләр тагын да артыр дип өметләнәбез. Рөстәм Вәлиевнең тагын бер дәвамчысы бүген безнең студиябызда кунакта. Таныш булыгыз, гармунчы, баянчы Булат Шәрипов. Ничек рәхәт бит, менә шулай иртәбезне, үзебезнең милли моңнарыбыздан башлау бик зур рәхмәт, Булат. Чынлап та безнең тамашачыларыбызга яхшы күтәренке кәеф бүләк иттең. Хәерле иртә, исәнмесез милләттәшләр. Хәерле көн, Булат. Менә танышудан башлыйк әле. Чынлап та менә гармун телләрен белгән егет кайларда туып үсте икән. Мин үзем тумышым белән Саба районы, Яңа Мишән дигән бәләкәй генә гүзәл табигатьле авылдан. Әтием хәзерге вакытта шунда яшәп яталар. Без семьяда 3 бала, мин инде 2нче бала булып дөньяга килгәнмен 1986 елның 18 октябрендә инде. Шул гармунга, тальянга мәхәббәт инде безнең семьядан килә дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Бабам минем, мәрхүм бабам инде бик матур тальянда уйный иде.
Әтинең абысы инде бик матур баянда уйный иде. Мин инде менә шул нәселдән нәселгә күчеп бара торган бер мирас дип әйтим инде. Нәсел дәвамчысы булып. Ышанам, чөнки күптән түгел үзебез дә Саба районында булып кайттык. Чөнки инде безнең тамашачыларыбыз белән Уйнагыз гармуннар дигән бик матур проект башлап җибәрдек без. Саба районында булып кайттык. Анда чынлап та менә нәсел белән уйныйлар икән. Менә бу шул кадәр матур күренеш, сокланып карап кайттык. Шуңа күрә әлбәттә инде Булат, синең дә шулай нәсел дәвам итүең бу искиткеч күренеш. Рәхмәт. Әйе, менә балачак елларын сөйләп үттең син безгә, анарысын кайларга тормыш итте сине? Шуннан инде бу менә гармунга, баянга булган мәхәббәт инде мине Арча педагогикатына, музыка факультетына, баян классына илтте. Чөнки инде анда апам, бер туган апам да баян классын тәмамлады. Ул да баянда уйный. Шуның белән Арча педагогикатын 5 ел укып инде. Аннан Казанга килдем инде. Казан мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамладым. Һәм хәзерге вакытта кайларда эшлисең син? Хәзергесе вакытта концертларга Зәйнәп апай белән йөргәлим. Чыккалыйбыз концертлар. Татарстанның халык артисты Зәйнәп апа Фәрхетдинованың. Әйе, гармунчысы, баянчысы Булат Шарипов танып калыгыз. Шулай ук музыкаль 22-нче музыкаль мәктәптә аккомпаниатор буларак хезмәт итәм инде, эшлим. Балалар җырлатам анда. Балалар җырлатасыз, үзегез өйрәтәсезме балаларны? Балаларны гармунга, баянга өйрәтмим, шул аккомпаниатор буларак кына эшлим. Пока белмим, бәлки алга таба киләчәктә укыта да башлармын. Шулай бик дөрес. Менә нәрсә әйтергә кирәк? Гомумән менә гармунга мәхәббәт турында әйттегез сез. Менә гармунны, менә бүген сез иртәгезне тальян гармуннан башладыгыз, әйме? Тальян гармунны кулга алуга нинди хисләр кичерәсез Булат? Ул хисләрне инде аны әйтеп аңлатып кына бетереп булмый, уйлана башлыйсың. Ул бит инде менә күңелдәге моңны гармон белән ул тирәймәтегә тарату, ничектер инде аны аңлатып менә итеп булмый. Димәк, безнең халкыбызда гармон моңы ул йөрәктә дип әйтсәк, дөресрәк булыр, әйеме? Дөрес була, әйе. Чөнки чынлап та менә бездә бер Актанышка баргач та әйткәннәр иде, татар милләтенең генетикасында инде ул гармунга мәхәббәт дип. Һәм мин бу сүзләр белән шул кадәр үтәргә килештем. Шулай. Ул күңелдә, татар халкының күңелендә, әле менә 2 көнлек кенә Камал театры кырыенда бит инде гармончылар белән Рөстәм абыйның иҗат кичәсен үткәрдек дип әйтик инде дөресрәге. Анда дагы бик күп халык җыелган иде, алар менә рәхәтләнеп инде гармунга җырладылар, биедләр. Шундый күңелле бер бик матур чара булып узды. Инде оештыручыларга аның Рөстәм абыйның улы Ислам Валиевка рәхмәт әйтәсе килә, аның тормыш иптәше Диляра апага инде зур рәхмәтебезне белдерәбез. Шундый чаралар ешрак булсын иде. Ул барбер халык безнең гармонны бит инде моңны бик ярата. Әйе. Чынлап та менә үзегез менә әйтеп киттегез, сез мондый кичәләр күбрәк оештырылсын иде дип. Гармун моңы ул һәрвакыт яңгырап торырга тиеш. Менә әйтергә кирәк, элекке елларда гармун моңын ул ничектер нәселдән нәселгә күчеп өйрәнгәннәр. Хәзер барыбер моның өчен укырга кирәк. Менә ни өчен дип уйлыйсыз? Бәлки болай гына өйрәтергә кирәк тораны? Ну, ул инде барыбер кичкенәдән тәрбияләргә кирәк дип, менә баланың әгәр дә талантын, сәләтен күрәсен икән, инде аны кичкенәдән тәрбияләргә кирәк. Аңа менә үзебезнең татар моңын гармоннарда язылган бит инде безнең күп кенә әсәрләр ниләр бар. Аларны тыңлатып инде кичкенәдән менә шулай тәрбияләсәң, һичшиксез инде ул уйнап китәргә мөмкин дип уйлыйм. Димәк, балаларны яшьтән үк гармон моңына мәхәббәт белән тәрбияләргә кирәк. Мәхәббәт белән. Үзегез менә нинди көйләр уйнарга яратасыз сез Булат? Салмак көйләрме яисә киресенчә менә дәртле күңелләрне күтәрә торган? Төрлесен үзебезнең теге татар милли көйләрен инде моңныларын да яратам мин, Курайда да уйнаштыргалыйм, Тальянда да уйнаштыргалыйм. Миңа бөтенесе теге татар көйләре күңелгә якын. Үзебез татар булгангадыр инде ул. Шулай дип әйтәсез. Менә бүген дә сез безгә буш кул белән килмәгәнсез, тальян гармон һәм күрәбез бик матур ак баян да алып килгәнсез. Белемчә, сез бит әле җырларда иҗат итәсез, Булат, әйеме? Әйе. Менә җырларны язганда нәрсәләргә илһамланасыз сез? Нәрсәләр күреп илһамланасыз, дөресрәк әйтсәк инде? Мин инде җыр язганда иң беренче менә сүзнең, шигырьнең инде мәгънәсенә төшенәм. Менә мәгънә булса инде ул сүздә мәгънә була икән, аның көйдә шундый матур гына, ничектер җайлы гына
гына килеп чыга. И җыры да бик матур булып килеп чыга инде. Менә хәзер бер 10 ел элек тормыш иптәшенә багышлап өйләнгәндә язылган бер җырымны башкарып китәсем килә сезгә баян белән инде. Менә ул җырга да 10 ел була икән инде хәзер. Әйдәгез, Мин аны бик яктыңларбыз әлеге җырны. туйда инде тормыш иптәшенә бүләк итеп язган идем. Шул бүләк булып. Бу җыр безнең инде хәзер бөтен матур асыл затларга багышлансын инде. Бүгенге көндә ул җырны инде Алмаз Зөлфирә Мирзаяновлар башкара, сез аны бәлки ишетеп тә беләсездер. Хәзер башкарып китәм бер куплет булса да. Афәрин, тавышыгыз шул кадәр матур икән бит Булат. Белмим, минем алай. Алай сиздермидек. Юк, беләсезме, сезне алга таба менә шулай баян моңнарына кушылып, җырчы итеп тә күрәсебез килә. Белмим. Алла бир салдагы белеп. Рәхмәт. Күбрәк менә нәрсәләр турында җырлар язасыз? Җырлар. Темалар менә нинди төрлелеге буенча? Төрле була, мәхәббәт бит инде хәзер в основном инде. Кайбер теге артистлар үзләре шигырь җибәрәләр инде. Шулай илһамланып язып китәсең инде. Әйе, искиткеч. Менә бүгенге иртәбездә безнең тамашачыларыбызга нинди теләкләрегез бар Булат? Теләкләрем шул, тальян, гармон моңнарын югалтмаска иде менә яшьләр күбрәк кызыксынсын иде шушы югалтмаска иде шушы мирасны ул бит инде безнең әти бабаларыбыздан калган мирас. Яшәсен иде менә, тыңлансын иде шул гармоннар. Менә шундый теләкләр инде минем. Әйе, менә бәлки бүгенге иртәбезне безнең инде сабыйлар да карый торганнардыр, әйеме, үзләренең дә әниләре дә әтиләре әтиәниләренә кушылып, һәм инде әлбәттә, безнең дә Булат абый кебек буласыбыз килә дип әйтерләр алар. Шулай бит, Булат? Югалмасын иде менә татар моңы дип әйтәсем килә инде. Искиткеч матур сүзләр, искиткеч үзегез дә шул кадәр матур итеп җырлыйсыз, уйныйсыз. Шуңа күрә бу талантыгызны, бу осталыгызны һичкайчан югалтмагыз. Һәм инде сезнең теләккә дә ияреп, шуны әйтәсебез килә, гармон моңнары һичкайчан да безнең авылларыбызда, иләребездә тынмасын иде. Әйе, һәм бу дәвам итсен. Бик зур рәхмәт Булат, бүгенге тегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Үзегезгә рәхмәт чакырганыгыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Иртәгә Россия 1 каналында иртәнге сәгать 9-да Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе әзерләгән милли тапшыруларны карарга онытмагыз. Исән-имин булыгыз.